Тапшырның чираттагы сәламен без Зур Ширклей авылына юллыйбыз. Әлеге видео язма күбрәк рәхмәт хаты булырдыр дип уйлыйм. Зур Ширклей авылы урта мәктәбенең 3нче Б сыйныф укучылары һәм әтиәниләре яраткан укытучы апалары Флора Сәбит кызына хөрмәт белән тулы хат язганнар. Җәй килүе белән ял көннәре дә килеп җитә. Балаларның көндәлек көн күрешенең җаваплылыгы әтиәниләр җилкәсенә төшә. Ә менә мәктәп алдында оештырылган лагерьда безнең балалар бүген 22 июньгә кадәр бик матур йөреп килделәр. Әлбәттә, бар тырышлыгын куеп, Флора Сәбитовна лагерьнең һәр көнендә балалар өчен кызыклы итеп үткәрергә тырышты. Мәктәп эчендә генә үткәрелгән чараларның саны санап бетергесез күп. Шуның өстенә, әле 16 июнь көнне балалар ипи пешерү комбинатына экскурсиягә бардылар. Ипинең кадерен белергә һәм аның нинди авырлык белән килүен аңлатыр өчен Флора апабыз балаларга бик матур чара оештырды. Онытылмаслык вакыйга булып 14 июнь көнне әтиәниләр белән бергә укытучы апабыз балаларыбызны Николаевка районының Аккүленә дә ял итәргә алып барды. Җәй фасылының 1 айының һәр көне диярлек мәңге онытылмаслык көннәр булып балаларның хәтерендә калачак. Без моның өчен укытучы апабызга бик зур рәхмәт әйтәбез. Спорт ярышлары, иҗади бәйгеләр, акыл сынау бәйрәмнәре булар барысы да алдан ук ниятләнгән махсус программа белән үтәлде. Ләкин алдан ук хәзерләү генә ул аз. Балаларны шулай җәлеп итер өчен күп көч куярга кирәк. Ә иң мөһиме, билгеле, бөтен җаның, күңелең белән балаларны ихластан яратырга кирәк. Бу сезнең хәлдән килә, Флора Сәбитовна. Без олы рәхмәтләребезне җиткереп, авыр эшегездә җиңеллеген һәм уңышларын теләп калабыз. Алда да бар максатларыгызга ирешергә насыйп булсын. Шушылай балалар белән дә, ата-аналар белән дә уртак тел табып эшли алу бу олы профессионализм. Без уңдык укытучы ападан, аналарча сөя барысын. Балаларга һәр чак өйрәтә, айырырга карадан агысын. Сабыр гына елмаеп бер ала да, әкрен генә әйтә сүзләрен. Шатлыгыннан кайчак сөртеп куя, бәхет тулы матур күзләрен. Кай вакытта азган мәлләр була, бер тавыш югары күтәрмәс. Бер генә дә авыр чакларда ул артына борылып һич китмәс. Рәхмәт сезгә, рәхмәт булган өчен, биргән өчен безгә күңлегез. Һәр вакытта хөрмәт, ихтирамга, яратуга күмелеп яшәгез. Хөрмәтле Флора Сәбитовна, ихластан бар теләк һәм рәхмәтләргә кушылып, без сезгә бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Гөлгәтеңе бу гомерләрне бушка уздырмый кале. Һәр мизгелдән бәхет табып, рәхәттә яшик әле. Мәчет манараларыннан моңы булып казаны дәшә. Худай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә. Мәчет манараларыннан моңы булып казаны дәшә. Худай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә. Һәр көн иртән шатлык теләп, кояш елмая күктә. Җырлап яшисе гомерләр, үтсен әле бәхеттә. Мәчет манараларыннан моңы булып казаны дәшә. Худай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә. Мәчет манараларыннан моңы булып казаны дәшә. Худай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә. Көбөк балыкып торсын, бу түгәрәк тормышлар. Матур улсын
esile salsın Xuday yazıgan yazmışlar Məşedim anar allarından Mağı bulup azanı daşa Xuday bilgen ömürlerini Yaşasın kilip yaşa Məşedim anar